Чираттагы матур кытлау сәләме Масеевка авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек гүзәл юбилеен әлеге авылда туып үскән якташыбыз Аюпова Галия Мунировна каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Рафат Адельшевич, әнисе Тәүхидә Искәндәровна, кайнанасы Минҗихан Зыятдиновна, кызы Розалия, кызы Гөлнара кияве Рөстәм, оныклары Регина, Оля һәм Аделя кытлылар. Әниебез гади эшчеләр гаиләсендә көтеп алынган гүзәл балалары булып дөньяга туа. 1973 елны Масеевка авылының 8 еллык мәктәбен тәмамлап, укуын Иске Мастяк авылында дәвам итә. Һәм 1975 елдан алып Киров исемен йөрткән колхозда хезмәт юлын башлый. Шунда ул 35 ел хезмәт итеп, намуслы эше өчен лаеклы килеш бүләкләнә. 1982 елны ул үзенең яраткан тормыш иптәшен Газизә тиебез Аюпов Рафат Адельшаулын очратып, кияүгә чыга. Матур гаиләләрендә 1 елдан соң яраткан кызлары Розалия туа. Ә инде 1987 елны икенче кызлары Гөлнара да дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә әниебез 3 кадерле оныгы Регина, Оля һәм Аделяга сөекле әбекәй булып яши. Бүген дә ул үз туган авылында гомер итеп, яраткан тормыш иптәше һәм кайнанасы белән хөрмәт, мәрхәмәт эчендә яшиләр. Кадерле хатыным, сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур юбилей көнендә Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Худайдан. Бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер үк айырмасын, хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер үк Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышыңны зинһар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын, авырлыклар йөрәк сизмәсен. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, хөрмәтле киленем. Без дә бу матур кытлау сүзләренә кушылып, сиңа чын күңелдән саулык, исәнлек телибез. Әниемә сизми, сизелми дә 60 яше ишек шакыды. Шуңа микән, бүген төнлә айда аеруча якты балкыды. Маңгайында буразналар салган, җыерчыклар чыккан йөзенә. Язмыш дигәннәре күп моңсулык, күп кайгылар салган күзенә. Ләкин һаман карап алга таба елмая да әнкәй юл ала. Әтинең дә сынык күңеленә безгә дә ул яңа дәрт сала. Я Ходаем, бирче тигез гомер, яшәсеннәр иде 100гәчә. Безне көтеп каршы алсыннарча, үзебез картлыкка килгәнчә. Йөрәкләрдә сездән яшәсәк тә, күңелебез сезнең яннарда. Көтсен иде бары бәхет, шатлык сезгә язган алгы таңнарда. Кытлы булсын әни юбилеең, елмай әле, безне шатландыр. Булган бөтен борчу сагышларны онытыпла артта тик калдыр. Хөрмәтле Галия Мунировна, бар изге теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә якыннарыгыз юллаган матур җырны яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Uzan күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын
янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган